киемнәр кигәнсез, бу киемнәр ничәнче гасырга карый? Безнең өстебездәге киемнәр 1940 елларда хатын-кызлар кигән киемнәр. Кызлар, үзегез белән таныштырсагыз иде, сез кайлардан? Минем исемем Асилә Юпова, мин Чаллы шәһәреннән. Татар кызы 2019 ел бәйгесенең җиңүчесе. Мин Ахмәтова Алия. Мин үзем Яшел Үзән районыннан, хәзерге вакытта Казанда яшим. Узган елның Казан гүзәле, 2019 елда Казан гүзәле. Кызлар, әйтегез әле, татар кызлары нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Саф күңелле булырга тиеш. Эчке дөньясы да, тышкы кыяфәте дә матур булырга тиеш. Һәм инде, әлбәттә, ниятләре генә изге булырга тиеш. Мин чыннан да Алиягә килешәм һәм татар кызы ул үз эчендәге дөньясын, үз эчендәге саф дөньясын күрсәтә белергә тиеш. Гүзәлия ярымфиналда Казан гүзәле дә һәм район гүзәле дә катнашачакмы? Ярымфиналда ике кыз да катнаша, ләкин бер кыз гына финалга узачак Татарстан исеменнән. Татар кызы 2021 бәйгесе финалистлары. Алия Әзмәт кызы Кутдусова, Саба районы. Илүзә Илшат кызы Мәгъсумова, Казан шәһәре. Рамилә Рамил кызы Гыйниятова, Минзәлә районы. Ләйсән Илфат кызы Билалова, Лениногорск районы. Ләйсән Илгизәр кызы Мирәхмәтова, Сарман районы. Зөһрә Раил кызы Самигуллина, Әтнә районы. Алисә Рамил кызы Низамова, Балтач районы. Гөлназ Вәли кызы Гыймадиева, Казан шәһәре. Рания Хәлил кызы Минһаҗева, Чирмешән районы. Гөлчәчәк Марсель кызы Кадыйрова, Азнакай районы. Гөлназ Альберт кызы Исалова, Лаеш районы. Әдилә Илдар кызы Хәлилуллина, Буа районы. Үземне төрле яктан сынап карарга яратам. Үз кулым белән теккән түбәтәй, калфаклар, милли киемнәрдә милләтемә булган мәхәббәтне чагылдырырга тырышам. Чын татар кызлары алар гүзәл, бик гүзәл. Ә синеңчә? Алар уңган, инсафлы, нәзакәтле. Шулай ук алар кыю, тырыш һәм зифа. Бәлки җитәрме? Юк, алар тагын акыллы һәм бик белемле. Димәк, камиллекнең үзе. Дөрес сүзләр. Миңа калса, бәлки без, безнең тамашачылар белән бергә аларны тикшереп карарбыз. Бик рәхәтләнеп. Шулай итеп, кызлар, рәхим итегез, безнең чираттагы сынау, интеллектуаль уен. Экранда төрле өлкәләрдән 12 сорау яшерелгән. Һәрберегез берәр сорауны сайлый. Һәр сорауга мөмкин булган өч җавап тәкъдим ителә. Шул җаваплар арасыннан дөресен әйтергә кирәк. Димәк, башлыйбыз. Әйе, һәм беренче катнашучыны чакырабыз. Әйе, бер микрофон янына без Айгөл Котдусованы чакырабыз, Саба районы. Әйдәгез, алкышлар белән тәбрик. Димәк, Айгөл, өч өлкә, мәгариф һәм фән, мәдәният һәм сәнгать, җәмгыять. Кайсысын сайлыйсың? Мәдәният һәм сәнгать. Мәдәният һәм сәнгать. Димәк, сорау сезгә. Сорау. Татарстанның халык, РСФСРның атказанган артисткасы, мәшһүр җырчы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Бәширә Насыйрова, Фәридә Кудашева яисә Әлфия Афзалова. Уйлау өчен вакыт башланды. Әлфия Афзалова. Әлфия Афзалова. Җавап ишеттек. Әйдәгез, дөрес җавапны карыйк. Әлфия Афзалова. Эльза Зари, Артур Исламов. Гөлчәчәк Кадирова Азнакай районы, Гөлназ Мисалова Лаеш районы, Әдилә Хәмидуллина Буа районы. Казан гүзәле исеменә кем лаек булды икән? Конвертны ачарга вакыт килеп җитте. Чыннан да, Беркем дә белми, конверт эчендә кайсы исем. Дәнис Фанисович котылды, ә безнең эшебез бик авыр иде, Дәнис Фанисович. Димәк, Казан гүзәле номинациясендә җиңде. Мәгъсумова Илүзә Илшат кызы. Илүзә Мәгъсумова! Казан гүзәле! 2021! Казан гүзәле милли хәситә, Зәвыклы калфак, Луиза Скибина исемендәге бутик ательедан 10 мең сумлык сертификат һәм Идел яшьләр журналы тышлыгына фотосессия белән бүләкләнә. Көчле алкышлар, Казан гүзәле! Күңелдән котлыйбыз сезне, Илүзә, куандыргыч мизгелләре килеп җитә. Димәк, Татар кызы 2021 бәйгесенең гран-при иясен исемен ачыкларга вакыт килеп җитте. Татар кызы 2021 республика күләм бәйгесенең гран-при иясе Котдусова Айгөл. Айгөл Котдусова! Җиңүче кызыбыз Гран-при иясе Милли Хәситә Калфак һәм 50 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Ханымнар, әфәнделәр, балкон, сез безнең беләнме? Тәбрик! Истәлеккә. Мин үземне бер дә җиңәрмен дип уйламадым һәм инде минем исемемне әйткәч, ул минем өчен ниндидер шундый җиңел шок тагын булды. Мин бар кешегә рәхмәтемне әйтәсем килә, әти-әнигә, иң беренче чиратта Саба, Сабаларга, үзебезнең Саба туган ягыбызга һәм милләтемә, шушы татар телемә, шушы татар конкурсында катнашкан алуыма һәм шушы татар конкурсы барлыгына без татар кызларын шушындый мөхиттә кайный алуыбызга мин бик зур рәхмәтле. Сез Айгөлнең әти-әниләр, туганнары, әйме? Нинди хисләр кичердегез инде сәхнәдә э, кызыгызны җиңүче итеп билгеләгәч? Татар кызы итеп билгеләгәч. Шатлык инде. Самое главное шатлык. Молодец. Үзе тырышты. Өметләндек иде, что Өметләндек. без моны белдек, без ышандык. Без булдырабыз. Ура, җәмәгать!